Исәнмесез, эфирда душанбе көне яңалыклары студияда Роза Хабибуллина алга таба кой бер темалар турында кыскача. 27:05 йортындагы капиталь ремонт финиш сызыгына якынлашты. Монда яшәүчеләрнең фикерен хәбәрчебез тыңлады. Чоллыда аварияда велосипедчи үсмер кызның гомере өзелде. Мондый операция Чоллыда беренче тапкыр үткәрелде. Онкология диспансерында күкрәкне реконструкцияләү буенча операциялар үткәрә башладылар. Чоллыда быел 108 күп катлы йорт капиталь төзекләндереләчәк. Йорт түбәсе фасад тәртипкә китерелә, җылылык электр белән тәэмин итү системалары, кайнар һәм җылы су турбалары алыштырыла. Лифтлар яңартыла. 27:05 йортындагы капиталь ремонт финиш сызыгына якынлашты. Эшләр биредә яз көне үк башланган иде. 27:05 йортында яшәүчеләр капиталь ремонтны түземсезлек белән көттеләр. Әйтүләренчә, кыш көне фатирларда салкын булган. Хәзер булар барысы да үткәндә калачак. Төзүчеләр фасадны җылыталар. Швы заделали, значит, отштукатурили стены, сделали красивый орнамент. Прям душа радуется. И тепло, и красиво, и замечательно. Глаз радует. Так что очень приятно проведен ремонт, очень хорошо и качественно. Жылытудан тыш йортның фасады яңартылды. Капиталь ремонтка кадәрге булган торак белән бүгенгесен чагыштырып табылмый дип сөенә йорт хуҗалары. Шулай да капиталь ремонттан канәгать булмаучылар да бар. Алар фатирларда салкын булыр дип борчыла. Ну посмотрите, прошлись вот по краям, все вот эти дырки, все щели, все остались. Как можно подумать, что тут ремонт шел? А с той стороны вон красиво сделали они полностью. Сорауларга җавап алу өчен без Челны строй ремонт идарәче компаниясына мөрәҗәгать иттек. 27:05 йорты аның карамагында. По состоянию на сегодняшний день на жилом доме 2705 производятся работы по ремонту инженерной системы теплоснабжения, горячего водоснабжения, канализации выше и ниже отметки нуля получается в квартире и в подвале здания. Общий процент выполнения на сегодняшний день по капитальному ремонту 89%. Сантехника белән бәйле эшләр төгәлләнде, фасадны яңарту да ахырына якынлаша дип өстәде идарәче оешма вәкилләре. Роза Хабибуллина, Яна Вальдзу, Тимур Сафронов, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8 939 311 31 31 телефонына көтеп калабыз. Чоллыда юл транспорт һәлакәтендә 14 яшьлек велосипедчи кыз һәлак булды. Фаҗига кичә Чулман проспектында 110-нчы йорт каршында була. Fiat Ducato автомобиленең 46 яшьлек машина йөртүчесе автозавод проспекты ягыннан Татарстан урамына хәрәкәт иткән. Ул җәяүлеләр юлыннан велосипедтан төшми генә чыгып баручы яшүсмерне бәрдерә. В результате дорожно-транспортного происшествия ребенок от полученных травм скончалась в БСМП. Окончательная степень виновности участников происшествия будет определена после проведения следственных мероприятий. Госавтоинспекция напоминает, детям и взрослым при пересечении проезжей части по пешеходному переходу на велосипеде, средствах индивидуальной мобильности и самокатах обязательно должны спешиваться. Юл хәрәкәте куркынычсызлыгының узган комиссиясында дәүләт автоинспекциясе идарәсе башлыгы әлеге проблема турында хәбәр иткән иде. Ради Кадиков балаларның велосипедларыннан төшмичә генә җәяүлеләр юлын үтүләрен ассызыклады. Әлеге күренеш балалар катнашындагы юл транспорт һәлакәтенең төп сәбәбе булып тора. 2024 елның 6 аенда гына да 16 яшькә кадәрге велосипедче балалар катнашында 8 авария теркәлгән. Сәламәтлек саклау өлкәсеннән онкология диспансерының Йорчалы филиалында сөт безләре рагы белән авырган пациентлар өчен күкрәкне реконструкцияләү буенча операциялар үткәрә башладылар. Чоллы табиблары өчен махсус укулар оештырылды. Аларга Казаннан килгән танылган маммолог-онколог Артур Исмагилов мастер-класс күрсәтте. Операция өстәлендә 52 яшьлек пациент. Әлмәттә яшәүче хатын-кызда сөт безләре яман шишенең агрессив формасын ачыклаганнар. Бер күкрәген алганнан соң пациент озак вакыт химия һәм нур терапиясе курсын үткән. Аннары булачак имплантатка тукыма формалаштыру өчен спандер урнаштыру буенча операция ясалган. Бүген Чоллының онкодиспансер филиалы табиблары күкрәкне реконструкцияләү операциясын уздырдылар. Эта операция, она показана в основе своей по желаниям пациентам, но пациентам с узловыми формами, начальными формами рака молочных желез, там где без выхода за кожу. Даже если есть и распространенные формы, относительно распространенные формы, то есть через несколько этапов можно прийти к финальному завершению этой операции в виде реконструкции. Мондый операция Чоллыда беренче тапкыр үткәрелде.
Челнинские онкологи, они достаточно рукастые, и на каком-то этапе решили заняться и этим направлением тоже, потому что оперируют молочной железы достаточно много. Как я сказал, любой маммолог, оперируя рак молочной железы, он должен иметь в своем арсенале возможность выполнения реконструктивно-пластической операции. Поэтому Челны заказали импланты, то есть в челнинским больным это будет бесплатно. Онкология диспансерінің Йоршаллы филиалында 3 шундай операция уздырылған. Барысы да оңашлы өткен. Роза Хабибуллина, Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Йоршаллыда Татпроффест фестивалі өтті. Ел сайын Татпроф компаниясы 2 бейрам металлург һәм төзүчеләр көнен билгеләп үтә. Элегрәк бейрам чаралары хезмәткәрләр арасында гына узса, быел үзгәрешләр кертергә булдылар. Тантанага яшь белгечләр, студентларны чакырдылар. Тулырак алдагы материалда. Татпроф компаниясы Россияда экструзия методы белән алюминий профильләрен җитештерүче иң ире компания. Фирма эшче һөнәрләр буенча хезмәткәрләр штабын киңәйтә, биредә яхшы хезмәт хакы һәм карьера үсеше каралган. Мисал өчен гидропрессалар операторы 161 000 сум акча эшли. Это только один пример. И это не предел, потому что дальше он может пойти на должность руководящего уже мастера, это 200 000, а также реализовать все свои креативные идеи и получить процент от реализации этих идей. То есть зарплата фактически не ограничена. Татпроффест пляжда узды, фестиваль бәйге элементлары кулланып, цехлар һәм бүлекләр буенча экскурсия форматында оештырылды. Һәр катнашучы кыйммәтле бүлекләргә ия булды һәм әлбәттә уңай кичерешләр алды. Күп кенә студентлар үзләренең булачак һөнәрләрен Татпроф компаниясы белән бәйләргә уйлый. Татпроф — это, мне кажется, хороший выбор для студентов, которые сейчас заканчивают университет. Энергичные, хорошие сотрудники, которые рассказывают про компанию, и с такими людьми хочется работать. Яшь һәм максатчан кешеләр өчен фирманың ишекләре һәрчак ачык. Тәмле, табигый һәм файдалы. Җәйге ярминкәдә шундый продукцияне генә саталар. Йоршаллыга фермерларның, сатучыларның, җитештерүчеләрнең һәр килүен түземсезлек белән көтәләр. Әлбәттә, ярминкәдә бөтен Россиядән меңләгән оригиналь товар тәкъдим ителгән бит. Павильон 23 июльдән 28 июльгә кадәр Мегастрой гипермаркеты 32 комплекс янәшәсендә эшләячәк. Чолы халкы һәм шәһәр кунаклары Белорус фермер кызылыкларының һәм затлы ит ризыкларының кабатланмас тәмен бәяләделәр. Камчаткадан балык һәм диңгез продуктларына ихтыяҗ зур. Краснодар ягыннан килгән хуш исле чәй дә сатып алучыларга ошый. Аның белән ишәргә тәмле балачак тәме кебек үк хәлвә дә бар. Йөрү уңайлы һәм күңелле булсын өчен сыйфатлы кием кирәк. Җәйге ярминкәдә күлмәкләр, туникларның киң ассортименты тәкъдим ителгән. Алдан кышка гардероб турында да кайгыртыгыз, унтларны бәяләгез. Иң каты суыкларда да алар белән аяклар җылыда булыр. Җәйге ярминкәгә рәхим итегез. Бүгенге менә шулар. Мин Роза Хабибуллина сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Новое поступление эксклюзивных обручальных колец со скидкой 50% во всех ювелирных магазинах «Изумруд». Подробности у продавцов-консультантов.